эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның төп темалары хакында. Татарстан президенты республика халкын берләшергә чакырды. Җирле үзидарә рәисләре Наил Мәһдиев белән очрашты. Аларның нәрсә бурчы Гүзәл Шихапова ачыклады. 4 сәгать буе кар тоткынлыгында Сидоровка бистәсендә ашыгыч ярдәм табибларына шундый сынау үтәргә туры килде. 52-нче мәктәптә укучы Ринат Зариповны Европа йолдызлары эшкә чакыра. Егет бу уңышка ничек ирешкән, хәбәрчебез белеште. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тынычлык һәм тотрыклыкны саклау максатыннан республика халкын берләшергә чакырды. Әлеге мөрәҗәгать 4 мартта Казан шәһәр думасы утырышында яңгырады. Республиканың көче алга таба үсешне дәвам итеп, традицияларны саклауда һәм әлбәттә бердәмлектә әлеге фикер кызыл җеп булып сузылды. Я хочу, чтобы наша республика, люди в нашей республике жили лучше. Лучше надо приложить усилия, как сделать, чтобы мы были едины и вот сохранили вот то, что сегодня есть. Ведь ситуация, она сегодня не такая простая. Финансовые рынки закрыты, есть санкции по многим предприятиям. Конечно, это отражается на экономику. Вот в этой ситуации, наоборот, надо обеспечить стабильность. А стабильность – это основа нашего благополучия. Президент республиканың икътисади һәм җитештерү потенциалы булуында шикләнми. Татарстан һәм Россия катлаулы чор кичерә, әмма республиканың бердәмлеген саклау кыенлыкларны кичерергә ярдәм итәчәк дип белдерде ул. Я хочу сказать, что живем в непростое время, но уверен, что и экономический потенциал, производственный потенциал нашей республики. Во-первых, у нас в первую очередь наша история. Мы не только говорим о перспективах, мы очень много сил отдаем, чтобы сохранить нашу историю. И Булгар, и Свияжск, и другие наши объекты. С другой стороны, мы стараемся быть инновационными лидерами. Ментимир Шарипович не зря сказал, без булдрабас. Вот этот лозунг, он должен быть с нами. Никто за нас наши проблемы решать не будет. Вот консолидация всех наших возможностей позволит и дальше, чтобы и наша столица процветала, и республика, и каждый населенный пункт. Эшсезләр өчен яшен, актив кешеләр өчен ярдәмче. Наил Мәһдиев җирле иҗтимагый үзидарә рәисләрен шулай дип атады. Башкарма комитет җитәкчесе белән очрашуда алар үзләрен борчыган проблемалар белән уртаклашты, чишелә алмаган мәсьәләләрдә ярдәм сорады. Әлеге очрашуда 1 ел буе дистәләгән кеше хәл итә алмаган проблемага да нукта куелды. Для решения остальных вопросов составляются служебные записки и заявки муниципальной организации района и города. 25-нче мәхәлләнең үзидарә рәисе Любовь Кулешова белдерүенчә, кайбер сорауларны чишәр өчен берничә тапкыр төрле органнарга мөрәҗәгать итәргә туры килә. Мәсәлән, 25-21 йорты ишек алдындагы 1 елдан артык торучы машинаның хуҗасын әле дә таба алмыйлар. Җыелышта ЮХИДИ вәкилләре юк иде, ә торак коммуналь хуҗалыгы җитәкчесе җавап бирә алмады. Рафаэль, а в чем дело? Здесь, пожалуйста. А в чем дело? Нәрсә психика бутасын? Любовь Кулешова белдерүенчә, бу проблеманы автозавод районы белгечләре дә, участковый да, гомумән 9 кеше контрольдә тота, ә файдасы һаман юк. Давным-давно уже, значит, подняли, погрузили, увезли. Әллә кайчан эвакуатор белән алып китеп була иде, машина хуҗасы үзе сезне эзләп йөрергә тиеш. Ә монда без бөтенебез җыелып чебен куна күрмәсен дип бер машина саклыйбыз. Хәзер машинаны саклыйсы юк инде, аның җиһазларын сүтеп, тәрәзәләрен ватып бетергәннәр. Башкарма комитеты җитәкчесе бүгенге көннең 2нче яртысына кадәр әлеге машинаны штрафстоянкага илтеп куярга кушты. Әмерне вакытында үтәгәннәр. Безнең иҗат төркеме килгәндә машина урынында юк иде. Ученики, особенно младших классов, идя со школьных уроков. Балалар аеруча башлангыч сыйныф укучылары әлеге ташландык машинага кереп утырып уйный иде. Аның тәрәзәсе ватылып, пыяла кыйпылчыклары салонда аунап ята иде. Очты тимерләр дә чыгып тора иде. Җыелышта башка җирле җәмәгать үзидарәсе рәисләре дә үзләрен борчыган проблемалар хакында җиткерде. Кемдер яшерен рәвештә алкоголь сатуга, кемдер подъездларны төзекләндермәүгә зарланды. Наил Мәһдиев апрель аенда үзидарә рәисләре белән тагын очрашачак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Максим Орлов, яңалыклар.
Тора коммуналь хуҗалыгында реформалар дәвам итә. Муниципаль идарә итү компанияләренең җитәкчеләре билгеләнде. Хәзер Комсомол районы буенча коммуналчылар эшенә Егор Катков, Үзәк районында Илшат Гыйләҗев һәм Автозавод районында Чулпан Әгләмова җитәкчелек итәчәк. Алар барысы да коммуналь хуҗалык тармагында озак еллар эшләгән кешеләр. Муниципаль идарә итү компанияләре районнарның башкарма комитет биналарында урнашачак. 4 сәгать буе кар тоткынлыгында ашыгыч ярдәм табибларына шундый сынау үтәргә туры килде. Бүген безнең телекомпанияның Койнар элемтә телефонына Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Инде еллар дәвамында биредә юллар чистартылмый. Кичә бурында ашыгыч ярдәм батып кала, машинада бу вакытта авыру да була. Аны хастаханәгә илтеп җиткерү өчен 2-нче, хәтта 3-нче ашыгыч ярдәм машинасын чакыртырга туры килә. Аларда кар тоткынлыгына эләгә. Сидоровкадагы 32-нче йортта яшәүчеләр бүген безнең редакциягә проблеманы хәл итүдә ярдәм сорап видеоязма җибәрде. Алар сүзләренчә, юл аша үтеп чыгарлык түгел. Проблема көн саен кабатлана. Приехала реанимация. Реанимация килде, алар да батып калды. Бурылган юлда су боз иде. Машинаны тартып чыгара башлаганнар иде, онысы да батты. Нәтиҗәдә тагын 2 машина капканга эләкте. Сегодня утром, когда я шла в школу, Бүген мин мәктәпкә барганда бер җиңел машина юлда чыга алмый ята иде. Шул кадәр калын боз катламында, хәтта үзем дә чыга алмадым. Бу участокны карап тору Жилкомсервис идарә итү компаниясе җаваплылыгында. Безнең шалтыратудан соң тиз арада техника да табылды. Юлны боздан арындыру өчен 2 трактор билгеләделәр. Мы делаем канавки. Без су агып китсен өчен каналлар ясыйбыз. Алар суның үз юлын табуына ярдәм итә. Проблема хәл ителде тик берничә көнгә генә, чөнки аны тулысынча бары тик су кыюлары булганда гына хәл итеп була. Алар юл проектында каралмаган. Алда исә яз һәм Сидоровкада яшәүчеләргә магистраль юлларга чыгу өчен янә су ярып йөргә туры киләчәк. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Хәзер 1 минутка гына рекламага бүленәбез. Безнең белән бергә калыгыз. 52-нче мәктәптә укучы Ринат Зариповны Европа йолдызлары эшкә чакыра. Егет бу уңышка ничек ирешкән, хәбәрчебез белеште. Газета «Пенсионер в Татарстане». Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы, полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. Автор башкаручы Гүзәлия дусларынча Илназ Бак, Алсу Абелханова, Сөмбел Билалова, Радик Юльяхшин һәм башкалар. 21 март мэрия концертлар залында. Артроз, остеохондроз, гипертония, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак 01. Приобретайте Алмак на праздничные акции со скидкой 10% до 9 марта в аптеках и Хлас. Сеть АЗС Кускей поздравляет всех женщин с праздником 8 марта. Пусть первый подснежник подарит вам нежность, весеннее солнце подарит тепло, а мартовский ветер подарит надежду и счастье, и радость, и только добро. Сеть АЗС Кускей всегда с вами. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. 14 ел элек әнисез калган 5 бала фатир алуга ирешә алмый. Балалар яңа ел алдыннан кыш бабай бүләкләре дә алган, пенсияны да вакытында түләгәннәр, әмма билгесез сәбәпләр аркасында ятимлек статусын алмаганнар. Әлегә кадәр дәүләт аларны торак белән дә тәэмин итмәгән. Шәһәрдә мондый проблемага юлыгучылар шактый. Тапшыруларның берсендә без ятим кыз Анастасия Фәттахова турында сөйләгән идек. Хәзер хәл уңай якка үзгәрдеме? Хәбәрчебез ачыклады. Ивановлар гаиләсендәге балалар тырыша торгач ятимлек статусын рәсми рәвештә алуга ирешә. Шулай да закон буенча тиешле фатирны һаман алмаганнар. Сергей Иванов республиканың Мәгариф министрлыгына хат яза. Килгән җавапта 23 яше тулу сәбәпле фатир бирмәскә дип язылган. После 2001 года нам сказали, вы уже не подходите под эти льготы. 2001 елдан соң безгә закон нигезендәге ташламалар сезгә туры килми дип белдерделәр. Вакытында килергә иде диделәр. Кеше энеләрем һәм сеңелләрем өчен ташламалар алу артыннан опекун йөрде. Аңа да каршы килгәннәр, шуңа ташламалар алуга ирешеп булмады. 20 яшьлек Анастасияда 4 ел шул проблема борчый. Ул да Сергей кебек кеше шилнәдән. Укуын тәмамлау белән кыз урамда кала. Хәзер өйдәше белән вакытлыча арендага алынган бер бүлмәдә яшиләр. Якын арада Настя бала тудырырга тиеш.
Писала жалобу в прокуратуру. Прокуратурага хат яздым, миңа көтегез дип җавап яздылар. Күпме көтәсе билгеле түгел. Анастасия турында без тапшыруларның берсендә сөйләгән идек. Юристлар аңа бушлай юридик ярдәм күрсәтергә ризалашты. Белгечләр Тукай район администрациясына карата тикшерү оештыруны сорап прокуратурага мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Мы получаем пошаговые инструкции от юристов. Без хәзер закон нигезендә Анастасияга үз хокукларын якларга ярдәм итәбез. Кыз үзенә тиешле фатирны алачак дип ышанабыз. Торак алуга чиратта Тукай районы буенча гына 80-гә якын кеше исәптә тора. Аларның исемлеген Мәгариф министрлыгы раслый. Ятимнәр өчен йортлар кайчан һәм кайда төзеләчәк билгесез. Без вакыйгаларны күзәтеп барачакбыз. Гүзәл Шихапова, Анастасия Клевцова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Хезмәт законына үзгәрешләр кертелде. 2015 елдан алып оешмалар физик затлар белән хезмәт күрсәтүгә килешүләр төзи алмый. Хәзер алар турыдан-туры килешүне эшче белән төзергә тиеш. Яки штатта булмаучы хезмәткәр үзе шәхси предприятие ачып, юридик затка әйләнү зарур. Закондагы үзгәрешләр оешмаларның үз эшчеләре өчен дәүләт салымын түләмәүне булдырмас өчен гамәлгә кертелде. Шул исәптән хәзер хезмәт килешүе төзергә теләмәүче җитәкчене Третейский судка биреп була. Данное нарушение закона влечет... Әлеге законны бозучы предприятие җитәкчеләренә 50 меңнән алып 100 меңгә кадәр, шәхси эшмәкәрләргә 5 меңнән алып 10 меңгә кадәр штраф каралган. Үзен юридик зат булып рәсмиләштерүче хезмәткәрләр дә гамәлгә кергән законны хуплаячак дип белгечләр. Моңа кадәр һәр гражданинның хезмәт хакының 13% физик затлар кеременә салым итеп тотылды. Хәзер исә ул 6% гына тәшкил итә. Яңа закон хезмәткәрләр өчен генә түгел, эш белән тәэмин итүчеләргә дә кулай. Данные изменения с точки зрения работодателя. Шәхси эшмәкәр белән килешү төзегән оешмада бу хезмәттәшлектән файда таба. Ике як мөнәсәбәтләре әлеге килешү белән шикләнәчәк. Ягъни минем исәп-хисап бүлегем әлеге эшмәкәр өчен салым күчерергә бурычлы булмаячак. Яр буе паркы яңартылырга тиеш. Бирдә киләчәктә чаңгы трассасы, яңа өйләнешкән парлар өчен аллея һәм башка уңайлыклар булдырырга ниятлиләр. Шул ук вакытта паркта эшмәкәрләр өчен дә шартлар тудырылачак. Бирдә сәүдә нукталары, һөнәрчеләр эшләнмәләре урын алачак. Бүген бу проектка Event Park инициатив төркеме дә кушылды. Яшьләр күл буен чистартуда үз ярдәмнәрен тәкъдим итә. К 20 марта у нас должен быть готов. 20 мартка без сметаны төзеп бетергән ниятлибез. Шулай ук шәһәрдәшләр дә үз идеяларын җиткерә алачак. Алар да проектны гамәлгә ашыруда катнаша ала. Чаллы талантлары чит илдә дә кирәк. 52-нче мәктәптә укучы Ринат Зариповны Европа йолдызлары эшкә чакырган. Егет бу уңышка ничек ирешкән серен хәбәрчебез ачыклады. Ринат яшьтәшләреннән берни белән дә аерылмый. Гадәти мәктәпнең 11-нче сыйныфында белем ала. Ул чит ил башкаручылары белән аралаша. Егет аларга үзенең трек һәм роликларын сата. Уңышка ирешү җиңел булмаган. Ринат интернеттагы роликлар ярдәмендә үзлегеннән көй язарга өйрәнгән. Сперва все получалось очень плохо, потому что это только было начало. Башта эшем барып чыкмады. Махсус укытучым да юк иде. Бары 2 ел үткәч кенә барысы да яхшы килеп чыга башлады. Башта дусларыма күрсәттем. Аларның фикерен беләсем килде. Алар шаткач интернетка да куя башладым. Ринат интернетта үз аккаунтын булдыра, анда көйләрен куя. Интернет челтәрендә яшь талантны күреп алалар да инде. Егет уңышлары турында сөйләп йөрми, аның турында сыйныфташы ярдәмендә беләләр. Диана Нурмадова Ринат турында җирле газетага яза. Без бик гаҗәпләндек Ринатның уңышларына. Ул бик яхшы шөгыльләнә музыка белән һәм ул аңа бик ошый. Берәр нинди мероприятиелар булса, Ринат гел музыка ясый или видеоларны үзгәртә һәм без гел аңа әйтәбез. Аның ул яхшы килеп чыга. Безнең класста шундый акыллы малай булгач, шундый зур өметләре булгач, безнең өчен горурлык инде, андый алай булгач. Без аңа горурланабыз. Әлеге Ринат шөгыленнән туктап торырга мәҗбүр, чөнки борын төбендә генә имтиханнар. Әмма институтка кергәннән соң егет көй язу һәм видеороликлар ясау белән ныклап шөгыльләнергә җыена. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Күңел радиосы үзенең кулачларын киңәйтә. 1 апрельдән алып баручылар тавышын Мамадыш районы халкы да ишетәчәк. Элек Мамадышның Нукрат радиосы Булгар радиосы ешлыгына керсә, хәзер үзенең тапшыруларын Күңел радиосы ешлыгында эфирга чыгарачак. Күңел радиосы республиканың берничә районында һәм шәһәрләрендә уңышлы эшләп килә. Алар арасында Зей, Сарман, Мөслим, Түбәнкам, Алабуга. 1 апрельдән радио тыңлаучылар тагын да артачак.
Күңел радиосы безнең ешлыкка керә башлагач, әлбәттә, безнең диапазон киңәя һәм форматта бераз үзгәрергә тиеш була дигән сүз һәм һәрбер тыңлаучы күңеленә якын булган тематиканы безнең ешлыкта күңел радиосы ярдәме белән таба алачак әлбәттә. Бу һәркем өчен кулай. Күңел радиосы өчен дә, Нократ Улкыннары телерадио компаниясе өчен дә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.